Минем өчен яңа йолдыз ул зур мөмкинлек. Тормышымда минем яңа этап. Безнең өчен бик мөһим конкурс. Бу заманча проект. Талантлы катнашучылар. Үзеңне сынау. Ул киләчәккә адым. Трамплин. Сынау һәм тәҗрибә. Минем тормышымда зур адым. Яңалык. Безнең республикабыз өчен зур һәм аерылып тора торган проект. Хәерле кич, дуслар. Сез яңа йолдыз тапшыруының 5-нче сериясын карыйсыз. Реаль егет кызларның йолдыз булу өчен реаль адымнары нәкъ менә сезнең күз алдында. Проект көтелмәгән борылышлар алуын без инде кастинг вакытында да күргән идек. Хәтерләсәгез, жюри составында булган Зәйнәп Фәрхетдинова сәхнәдә улын күргәч, чып-чын шок халәтен кичерде. Шок катыру моның белән генә тәмамланмады. Проектта тормыштагы кебек үк ачышлар, яңа шанслар көтмәгәндә каршыга килеп, тормышны 100%-ка үзгәртә ала. Ислам, конечно, прям прекрасный певец. Очень все тонко, очень все грамотно, очень все чисто. Вы заставили нас поволноваться. Как, что, кто. Но наш выбор пал на номер 4. Но вам буквально вот прям, знаете, вот если бы нам была возможность исправить ситуацию, вы бы были с нами с большим удовольствием. Әйдәгез сүзне озакка сузмый, вакыйгаларның үзәгенә күчик. Дуслар, проекттан төшеп калган Ислам Калимуллин жюри әгъзасы Лина Арифуллина тәкъдиме буенча без янәдән проектка кайтарабыз, ләкин Ислам моның турында белми, һәм инде без аңа хәзер әйтәчәкбез. Киттек. Ислам, сәлем. Тегендерәк бар әле. Ислам, без ашыктык синең белән күрешеп, сиңа бер төрле мәгълүмат әйтергә. Яңа йолдыз проектының жюри рәисе Лина Арифуллинаның тәкъдиме белән һәм башка жюри әгъзаларының хуплавы белән син янәдән үз юлыңны проектта дәвам итә аласың. Без сине котлыйбыз. Мин сүзсез калдым. Йөрәкләрең дөп-дөп киләмдер, син әйт әле. Дөп-дөп кенә түгел, анда белмим, анда аңлашылмый берәйбердә. Нәрсә эшлидер белмим, әлеге вакытта мин ышанып кына бетә алмыйм. Менә ышанмасаң, без сиңа аңлатабыз. Син янәдән яңа йолдыз проектының катнашучысы һәм иҗат юлыңны дәвам итәсең. Тагын бер кат котлыйбыз. Тагын бармы нинди әйтер сүзләрең? Бары тик рәхмәт сүзләре, чөнки мин бит инде уже югалткан идем ышанычны. Түгел белмим, ярар икенче елы булыр дип уйлап кына йөри идем. Ә монда менә шундый яңа урысча әйткәндә возможность шулай бит. Мөмкинлек, яңа мөмкинлек, мин бәхетле жюриләрнең ышанычларын аклармын дип ышанып калам. Менә син теге аңлыйдым дисең, син менә без шулай торып килербез дип аңлаган идеңме, теге күз алдына китергән идеңме? Бәлки монда нәрсәдер дөрес түгел дип. Юк, башка да килеп кермәде андай бер. Андый уй фикерләр гомумән юк иде. Менә без монда килеп кергәндә, инде хәзер камераны күрдең, микрофонны күрдең. Шушылай күргәч, нәрсәләр, нинди уйлар уйладың, нәрсәләр кичердең? Башта әйтәм, бернинди уйда юк иде. Менә була бит повестка килә дә син армиягә китәсең дип әйтәләр бит. Шундай уй фикер иде менә. Всё уже диге. Мин белмим, мин сүз юк, мин сүзләрне таба алмыйм. Мин бәхетле дип әйтәм. Без синең эмоцияңнан күрәбез, син бәхетле, сиңа инде проектта да һәм гомумән иҗат юлында да зурдан-зур уңышлар, тагын бер кат бирбешне без сине котлыйбыз. Сез тапшыруны күреп, жюриның шактый саллы булуына инде игътибар итеп өлгергәнсездер. Социаль челтәрләрдәге комментарийларда нәкъ менә шушы хакта сөйли. Арада Россия күләмендәге проектларны уңышлы башкарган легенда Лина Арифуллина да бар. Белүгезчә, ул УРТ каналында барган «Фабрика звезд» аша бүген рус шоу-бизнесында уңышлы эшләүче йолдызларны кабызган кеше. Укытучыларыбызның кайсын гына алсак та, искиткеч зур багаж һәм чып-чын профессионаллар булуы билгеле. Әле алда сезнең аларның дәресләрен, конкурсантларның алар турында хис кичерешләрен дә карый алырсыз. Ә бүген ул
Lini qatnaşuvchilarimizning nindi plyuslari ham minuslari borlig'ini ochiqlar. Aydagiz birgalab qaraylik. Давайте поговорим о том, что такое вообще артист в вашей жизни. Вы все хотите быть артистами. А когда я задаю этот вопрос, я, если честно, сканирую людей. Ну, потому что ответ для меня это очень многое говорит. Потому что я всегда, знаете, стараюсь ценить те слова, которые мы говорим. Ну, потому что мы за них отвечаем. И наши слова – это печать. Поэтому сейчас для меня очень важен вопрос. Почему вы выбрали эту профессию? Пожалуйста. Это скорее из-за того, что когда я почувствовал... Секунду, ты на кого смотришь? С ней разговариваешь? Поговори. Я понимаю, но я стою здесь, и поэтому, наверное, нужно смотреть в глаза и разговаривать со мной в глаза. Я же в глаза смотрю. Да, так, и почему? Из-за того, что я когда почувствовал, что могу музыку давать... Держи меня глазами. Из-за того, что я почувствовал музыку, потому что я могу, потому что вот это неправильно для артиста. Мы должны быть честными и открытыми к тем, с кем мы работаем, с тем, с кем мы говорим. Это не важно. Так почему? Если я занимаюсь музыкой, и у меня это получается, я хотел бы, чтобы... Не хочу слушать. Очень много всего. Столько всего. Если я занимаюсь музыкой, если я вот это, столько много условий, это неправильный ответ. Еще? Вы? Я хочу заниматься музыкой. Нет, у вас уже не получится. Объясню почему. Потому что я очень не люблю, когда она подняла свое тело, она начала включаться и так далее. Артист – человек включенный. Он в любую минуту включенный. Это не важно. Откроется дверь лифта, стоит перед ним великий продюсер. Или тут срочно нужно выйти, или тут что-то происходит. Вот это вот усталость, и начинаем издалека, из печки, из деревни. Это не подходит. Вы не в тонусе. Для артиста тонус – это главное. Еще? Вы? Мы дарим эмоции артисту. А если у вас плохое настроение, и вы не дарите те эмоции, если у вас что-то случилось в семье, И такое бывает, но мы должны уметь преодолеть. когда звучит слово «должны», это уже работа и труд. Это не работает. Вы никому ничего не должны в этой жизни, кроме Богу. Больше ничего. Вы? Я хочу найти слушателя. Отлично. Отлично. Я хочу найти своего слушателя. Больше слов не надо. Я люблю музыку, потому что я обожаю эту музыку. Я хочу действие найти своего слушателя. Правильно? Потому что это маркетинг, потому что это то, кому вы хотите сказать. Это гениальный ответ. Сейчас, на самом деле, это же тест. Это же не просто я с вами разговариваю. Это тест. Поэтому слушайте внимательно. И более того, не надо расстраиваться. Это просто на сегодняшний день и час. Никто не знает, как через 1,5 часа, выйдя отсюда, какими вы будете. Правильно же? Вы? Я мечтаю продолжить семейное дело достойно. Хорошо. Да. Хорошая мотивация. Отлично. Потому что талант – это мало. Нужна воля. 2 шикарных ответа, которые с волей, которые нас мобилизуют. Талант строится на воле. Воля – это мотор. Просто так тихо петь и радоваться голосу – это мало на сегодняшний день. Артист – это личность. Грандиозная, большая. Чем больше, тем лучше. Артист – это харизма. Это мир. Надо сделать так, чтобы объявили ведущую на концерте вашу фамилию, а потом выходите вы. И уже, слыша вашу фамилию, зрители, да, это он или она. Сначала должен войти в ваш мир, ваша энергетика. А это харизма. Харизма – это сила, и харизма – это теплота. Вот вместе соединенная. Тогда да. Пока вот только у нас молодцы. Мне нравится ваш ответ. А кого я не спросила? Пожалуйста. Это рычаг влияния, возможность донести свои мысли. Во-первых, вы смотрите не на меня. Я тоже с вами могу так разговаривать, и, наверное, это будет правильно, потому что вы так со мной разговариваете. Второе, что это? Возможность донести свои мысли. Вот и доносите по возможности. Будет возможность – донесете, не будет возможности – не донесете. Вот и все. Кто еще не ответил? Давайте. Я хочу радовать своих зрителей. А если огорчать? А если зрители хотят плакать? Вы все время будете погремушкой-аниматором? Нет? Неправильный ответ.
Просто имеет смысл реально подумать об этом, потому что очень многие иногда «я хочу быть артистом, вау, как здорово, хорошо». На самом деле это колоссальнейший труд. Если вы хотите добиться колоссальных успехов, а в принципе смысл есть в перфекционизме. Если просто так петь для караоке, для свадеб и так далее, ради бога. Но если вы хотите поставить планку очень высокую, выйти из зоны комфорта, сделать такое, что вам, наверное, дано судьбой, вы должны это делать. И очень четко, и очень целостно. Поскольку у нас все участники уже прошли кастинги, и сейчас они у нас в проекте, каждый из них особенно индивидуален, но хотела бы отметить, что есть какие-то общие задачи, которые, наверное, сейчас нужно решить. Но это прежде всего, чтобы они пели конкретно вам, зрителям, чтобы они понимали, про что они поют. Я думаю, это главная задача, потому что большинство артистов, они поют просто, так сказать, ради себя, ради голоса. А мне хочется, чтобы наши артисты, они все свое сердце, всю свою душу полностью искренне отдавали вам. Очень приятно с вами познакомиться. И я думаю, что нам будет интересно вместе поработать. Şide tırgan yerimne alıp At giderge baram tağında. Достаточно. Давайте дальше споем песню. Şu yıldızlar arasından tapsam seni eğer de Üzüp alır idim lakin boyum жетмес işlerde. Стоп! Все низкие ноты были мимо. У Ильяса очень богатый репертуар, но все песни он поет в одной динамике, ровно, без каких-то акцентов, без смыслового вообще осознания этой песни. Сакцентируй какое-то слово, да, важное, выдели. Жылы жайлар жетті тағын, яқты yıldız көкілерді. Шул yıldızlar арасынан, өсем сені кишлерді. Все ровно, монотонно, одинаково, неинтересно. Поэтому я бы поработала на его месте с средствами выразительности и поискала разные средства выразительности для разных песен. А теперь мы это сделаем в планке. Да. Главное выдержать вступление. Так, и твоя голова должна быть ровной, да? Вот отсюда чувствую. Теперь на локте планка. На локте. Держи, держи. Также в быстрых темпах он теряет ритм, пульсацию и периодически из темпа выходит. Şu yıldızlar arasından tapsam seni eğer de üzüp alır idim lakin boyum жетмес işlerde. Все низкие ноты были не тембральные, не в резонаторе, и все были глухие, они не прослушивались. Давайте сделаем медленнее. То есть у нас был ритм, который мы всегда думаем. Вы ускоряете и бросаете окончание фразы раньше срока. Понимаете? Не допиваете, ускоряете. И из-за этого ощущение, что вы вне темпа периодически. То есть сначала организация всего звука. Затем ты добавляешь туда уже смысл песни, да, о чем я пою, какие эмоции я передаю, какую динамику, какие я использую средства выразительности, чтобы передать. Сейчас она у тебя вся вот на одном монотонности, на одной динамике. Никаких выделений, никаких акцентов. Это не сделает фонограмма, это делает исполнитель.
В твоем пении все ноты в разной позиции по гортани, да? То есть гортань не должна менять свою позицию. Высокие ноты, низкие, все ровно. Смотри, низкие ноты, да? Высокие. Нет отличия. Они все идут в одну точку. Метроном Ильясу обязательно нужен. И обязательно поработать с разными динамическими акцентами, разные варианты снятия нот, поискать средства выразительности. Яңа Йолдыз проекты укытып, яңа белемнәр биреп кенә калмый. Ул безне катнашучылар белән якыннан да таныштыра. Аларның өйләренә бара. Алар яраткан шөгыльләрне бергә башкара. Елмаюлар, күз яшьләре киләсе сюжетта барысы да булачак. Барыгызга да сәлам, хөрмәтле дуслар. Без бүген Аксубай районы Яңа Ибрай авылында Яңа Йолдыз проектының катнашучысы, финалга узучысы Радиф Камалов нәкъ шушы авылдан инде үзе Казанда торса да, әти-әниләре, туганнары, якыннары янына шушы авылга кайтып йөри. Ничек яшәгән, кемнәр белән үскән, кемнәр белән аралашкан, барысында бик тиздән алдагы мизгелләрдә белербез. Һәм инде үзе дә ул шушында капка төбенә килеп безне каршы ала. Радиф, ничек хәлләр? Аллага шөкер, өзеңдә. Әйбәт, Аллага шөкер. Авылда сине белмәгән кеше юк, шуңа күрә бер сорадык, Радиф Камалов кая тора дип. Шундук безгә күрсәтеп бирделәр. Хәтта без үзебез генә килмәдек, безгә инде безне алып килделәр шушында. Әйбәт. Бер шундый тәбәнәрәк кенә буйлы, мыеклы гына бер абый беләсеңме? Аңлыйм инде кем. Аңладым. Кунак булсаң тыйнак бул диләр дә, без алай әйтеп тормыйбыз. Керәбезме, юкмы? Үзеңне син үз илеңдә кебек. Сөйләштек. Менә шушы булыр безнең бүгенге лозунг. Киттек синнән соңра. Кем беренче, синме, мин? О, рәхмәт, кунак булу рәхәт икән. Исәнмесез? Өйдә кеше бармы? Исәнмесез? Аллага шөкер. Әйе. Аллага шөкер. Халисә була. Халисә апа. Мин бай булат булам. Я карадыгызмы соң Радифның чыгышын телевизордан? Әйе, карадык. Шунга кине карадык, аны кетеп алдык инде без. Сагат минутка кетеп алдык инде. Аңа хәтле ул әйткән имесең, менә теге мин алдагы турга үттем, финалга үттем дип. Ул катнашуын әйтте безгә. Без әйтеп торды инде, узар микән тагын алдагы турга дип. Ул аны безгә белгәтмәде ул. Ул бер вакытта да кичкенәдән үк алдан ул әйтмәде, эшләгән булды. Менә шулай да. Ул әгәр шуларма чыгышы вакытында да ул басып тора, ничек чыкты, шулай торды, ул уңайсызланмады, ул күзендә артык кеммады, ул ачмады. Ничек аны критиковать иттеләр, ничек макталар, шулай воспринимать иттеләр. Кен аны белдек инде күреп телевизордан уже окончательно все чатмандык бит инде. И ана минарга WhatsApp каналында даже сөйләшәмәдем, документ белән инде. Ул молодец барда дизем дә бетте. Ул анлады мине. Икесез белән аңлашабыз, ул минарга ышанам. Нинди генә концертта бул сазап, нинди зур проект иткәләкән. Анда да мин шуны коллективничи булдым. Мин ышандым аларга. Әйдә кер, бу. Синең бүләк белән таныштырып кит инде. Әйдә мине безнең караучыларны башлык без менә шуннан кергәннән монда инде синең бу дәрес хәзерләгән өстәлме? Әйе, дәрес хәзерләгән өстәл. Бүтән икеләргә эшләгән ишләрен шунда эшлидем. Шунда эшлидем, эшләмәгән вакытларда булды күп, эшләгән вакытларында булды күп. Кара, монда өстәл астында тагын ниндидер, монда нәрсә? Гармун, баян. Әйе, монда гармун, баян. Син үзең уйныйсыңмы? Уйнамыйм. Минем әти гармунда дигән әйбәт уйный. Әтиметем гармун алып бирәләр. Кызыган малайлар уйныйлар. Мин абыйың алып бирдем, уйнамады. Алмыйм. Ул вакытта кибетләрдә бит гармун инде кирәк, шундай бар. Берне барып алдык да, ул расстроенный булды. Икенчесенә барып алдык. Шулай итеп мин гармунымны алдым да шымалана кирдем. Аларга генә миннән. Рәшта уймата мине гармуннарга өйрәтәләр. Энем диде гармуннарга өйрәтмиләр, гармуннарга өйрәнәләр диде. Ана мин сиңа бер-ике минутына күрсәтәм дә иде. Анасын бер атнадан килерсең нәрсә белгәнеңне, аны өйрәтәм син диде. Ну, әнем бәгырем дигән җырны башын уйнап күрсәтте дә, сәләфләрен өйләрен. Ана шуны өйрән дә кил диде. Әгәр өйрәнмәсәң килмә диде. Мин өйрәндем аны. Теләк бар, ләкин әле кул барып җитми. Теләгем бар. Бер кайткач каникулгаймы яки укып бетергәч шунда утырып өйрәнерсең инде. Әйе. Кара, монсы әтиеңме? Ансы әти, әйе. Шашкансыз икән аның белән, нima? Син бу 11 класс. Аңа монда ничә яшь?
17. Шулай 17. 18 дер инде. 18, да, 18, ikimizga de 18 yaş. Мында шулай тагын бер гармон тора. Мында 2 гармон. Баян. Мында тагын бер гармон. Бу нәрсәгә алай. Ничә бу аерылып тора калганнар? Чөнки әти күбесенчә менә бу гармонда уйный. Шуңа күрә аерылып тора. Әти эштән кайта. Әгәр буш вакытта була икән инде, или мине яшип чыгара. Әйдә улым, бер җырлап алайк диде, менә шу гармонны тота да, шунда утырып. Мин моны алсам буламы? Конечно, була. Алсам, алып тутырсам. Сөйлә. Менә шулай әти менә, например, син әти, менә мин янына утырам да менә шунда. Әйе, әти. И без тотынабыз җырларга. Син бигрәк гармонда әйбәт уйнадың. Бирәк укыдың что ли? Мин бит инде 50 еллар буе консерваториягә керергә хыялланып йөрдем. Кара сез монда ни? Мотор икәнме, күл? Елга, Силчә елгасы. Силчә. Әйе. Син балык тутырга яратасыңмы? Яратам. Төшүп балык тутырбыз. Әйе. Әйе, бер җырлап бар я. Мәсәлән, Узымәле авыл урамнарын. Беләсеңме җырны? Беләм, ләкин җырламыйм. Чөнки синең тавышың матур. Әйдә син җырлан. Юк инде, әйдә син җырла. Әйдә икәү җырлыйбыз. Нигене? Менә бармы Ибрай авылының гимны алайса? Әйе, әлбәттә бар гимны. Әйдә шуны җырлыйбыз. Инде бай була. Син чо монда кием белән гимны җырлап буламы инде? Гафу итегез, баш өсте падишах. Ни диде җырлыйбыз? Авылына кергәндә, авыл башына кергәндә мен шунда җыр килеп баса күңелемә. Авылымның каенарыны кайтып күрәсем килә. Синең белән тормыш юлын бергә үтәсем килә. Үзе сайлаган һөнәре. Үзенең сайлаган һөнәренә каршы төшмибез. Җырлый үзен үзе белгәннән бирле җырлый ул. Аның 25 грамотасы гына. Төрле ниләргә йөреп, шул грамоталар алып яратты. Син вообще балыкта беләсеңме? Балыкта беләсеңме, юкмы? Кем минме? Мин дөрес аттыммы? Син әзгенә якынрак аттың, конечно. Менә карап торам я монда авылда. Рәхәт бит инде, авылыгы зур, якты, мотор, кешеләре шәп. Кайтып торар идеңме авылга әйтәр? Дөресен әйткәндә бай булып торар идем. Әгәр авылда эш булса, акчалы эш булса, Мин авылда калырга теләдем, әтигә, әти мин шулай авылда калам мәтәм. Мин дә каршы килмәде. Шуны кебек Рәдифкә. Рәдиф ул фотографияларда гармонда уйнаса, гармон тотып йырлап йөрде анда садикта бөтенсен. Аны мәктәпкә кергәчтән аны бит инде мәктәпнең ашу кечкенә сәхнәсеннән төшермәләр инде. Һәрбер мероприятиедә, һәрбер бәйрәмнәрдә Рәдиф, безнең Рәдиф бар гына бит. Безнең Рәдиф. Ул аны кетеп тора инде. Мин җырлыйм инде. Менә син акча дисең, име? Күп итеп түләнсә дисең, күпме соң синеңчә күп итеп? Авыл җирендә дисеңме син? Авыл җирендә минемчә инде 25-30 мең эшләсәң, сиңа ул полный җитә. Бөтен кеше бит инде җырчы булып бетә алмый бит инде, син йолдыз булам дисең дә. Әгәр дә чакырсалар Ибрайга, Авылны бик каты яратам, авылдан мин китмәс тә идем. Дөресен әйткәндә кайтыр идем. Менә бер сорау бирәс киләсен, име? Хәзер бит инде без монда теге икәүдән икәү генә әти-әниләре монда юк, менә шулар булмаганда гына әйтәләр, берәнди начар гадәтләрем бармы? Бер начар гадәтем бар минем, уйламыйча да әйтү. Уйламыйча әйтәсең кайчан? Әзгенә içinde буран уйнаганда, әзгенә йөрәк адреналин уйнаганда. Ничек бар шулай әйтәм инде мен. Йомшак, характер йомшак. Безне ылыларны бөтенләй ылыларга карата отношениесе бөтенләй яхшы. Ылыларны ихтирам итә. Безнең йөзгә кызыллык китермәсә, яхшы яклап кына үрнәк күрсәтсә, без бәхетле әлегә кадәр Алланың рәхмәте olsun бернинди начар якларын күрсәткән булмады. Гел шулай дәвам итсен. Син менә сиңа хәзер 21 яшиме? 21 яшькә җитеп, син инде нәрсә белән горурлана аласың? Мин авылда үстем бит инде. Авылда күрдем бөтен әберне дигән. Бөтен әберне күреп бетермәгән булсам, 21 яшемә җитеп мин Аллага шөкер күрдем. Мин күрдем ничек әти-әни нужаланганын, ничек аларга авыр булганын күрдем мин. Ничек әти-әнигә авырлык китергәннәрен күрдем. Шуңа күрә мин үз-үземә цел куйдым дисәм дә була. Үз теләгемә мин ирешәчәкмен һәм әти-әнине бәхетле итәчәкмен. Горурлана алам мин Рәдиф белән. Ул әйткән икән шулай дип. Ул да горурлана инде.
Ул нәрсәләр сизгән инде. Кешегә нинди авырлык килмичә, җиңеллек килми бит ул бер вакытта тормышта. Ул не только анда кеше чирләп, ул тормышны кырган вакытта да анда бала дөньяга килде дә Аллага шөкер, все, минем тормышым яхшы дигән. Ул баланы тәле карга үстерергә, тормышны кырырга, ашатырга, эчертергә, бөтенесе киендерергә, кеше арасына кеше итеп йөртергә аны. Бөтенесе бит аның ата-ана җилкәсендә. Ул аны бөтенесен күрә бит инде белә. Ул иптәшләре арасында бер нинди кимсене күрмәде ул бала. Берсе дә күрмәделәр алар. Икесе дә Аллага шөкер. Безнең шундай вакыт ара булып алды менә. Чиксид. Шундай сораулар бирәсең син. Урысча әйткәндә черная полоса дисәк тә безнең шундай әтиянигә авыр вакыт булды. Ona 17 елны, конечно, бик авыр хәл булды аның исәнлеге белән, конечно. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән без аны җиңеп чыктык. Бик авыр булды. Ул хар сөйләгәндә генә, ул баланы чирләп ята бит, ямь-яшел температура әйтә торган тегеранда, менә күзен ача алмый. Анда менә әнисе аны сөйли алмый аны. Мин ирад булсам да, менә шул болыннарга төшеп, яны нитеп әйтәм, Аллаһ Тәгаләнең сырым бит инде, намазлар укып бит инде, уңай якка гына инде Аллаһ Тәгаләнең әйтәм, ярдәмеңне бир инде шул балага диммен. Менә шул чорда мин үзем әйттем, цел куям. Алла теләсә мин авылда, туганнар арасында, дуслар арасында, враклар арасында үземне, Алла теләсә үземнең нәселемне, үземнең туганнарымны, үземнең әти-әниемне әйтәм, исемен Камаловлар фамилиясын күтәрәм дигән мин үземә сүз куйдым. Һәм дә Аллага шөкер, мин бүгенге секендә шул цел белән барам һәм шул цельне Алла теләсә дәвам итәчәкмен һәм ирешәчәкмен. Алла теләсә. Ул теләгенә ирешә торган. Кичкенә вакытыннан бирле менә шундый нәрсәгә тотына, шуны эшләп бетерергә аның менә шундый теләге бар, шундый кызыксынуы бар. Син бәхетле кешеме? Иң бәхетле көнең кайчан булды синең гомумән? Менә башта беренче сораудан башлап, син бәхетлеме? Бәхетле дип саныйсыңмы үзең? Мин үземне бәхетле дип саныйм. Чөнки минем Аллага шөкер, ике ягым да исән, әти-әнием дә исән минем. Аллага шөкер, абыйларым, апаларым, туганнарым исән мине, алар поддержать иттеләр. Иң мөһиме исәнлек минемчә. Бу дөньяда иң мөһиме исәнлек. Исәнлек булмаса, сиңа авыр була. Шуның өчен исәнлек булмаса һәм поддержка булмаса, белмим, син үзеңне бу тормышта таба алмассың дип белим. Мин үземне бәхетле дип хис итәм. Без үзебезнең шундый бер кичкенә генә кичкенә түгел, зур чыганаклардан беләбез, синең йөрәк түреңдә булган кеше бар. Әйе. Әйдә аны сәламлыйбыз. Менә сиңа камера. Кара, күз яшьләреңне чыгарсаң да була. Матур гына әйтеп, аңа үзеңнең сәламнарыңны, бәлки инде мәхәббәтеңне, бәлки шунда ук тәкъдим ясап куярсың. Мәхәббәт фронтында алай утырып сөйләшкәнебез юк. Бардыр инде 21 яшьлек егетнең әгәр карап йөргән кызы да булмаса, ул рәдиф булмый анырсын. Рәдифтә мин аны юктыр дип әйтә алмыйм. Минем ул кызга бер-ике генә сөйләтәсем килә. Әйт. Рәхмәт сиңа барысы өчен. Менә, нәрсә өчен? Рәхмәт. Үз аңлыйм. Яхшы. Әйдә мин дә рәхмәт әйтим әле. Рәхмәт сиңа безнең Рәдифне бәхетле иткәнең өчен. Шулаймы? Шулай. Үпкәләтмим сине? Юк. Балыкка барганның нәтиҗәләре. Кармак ватылды, балык юк. Әйе. Рәдиф мине яратмый башлады. Юк, шулай да балык булмаса да, бик җанлы, күңелле әңгәмә булды. Әйе, миңа ошады, бик зур рәхмәт сиңа. Миңа да ошады. Иде, бирбишне. Яңа йылдыз дуслаштыра. Ребята, привет! Проходите, пожалуйста, на свои места, занимайте место у коврика, свободное. Давайте, проходите. Как настроение всех? Отлично, умнички. Меня зовут Мосин Чупачев Артем. Я педагог по сценическому движению в мастерской Лины Арифуль. Приготовьтесь, сейчас будет жарко. Сейчас будем двигаться, сейчас будем дышать, и получать хорошее настроение. У вас так хорошее, еще больше. Вот. Для чего вообще нужно сценическое движение вокалисту? Вы все вокалисты, правильно? Да, все. Вы ноты берете? Вот. Для чего? Это не значит, что мы должны делать какие-то супер трюки, какие-то акробатические приемы. Нет. В первую очередь, это раскрепощение нашего тела, это реакция, это внимание и концентрация.
То есть в любой момент, что бы на сцене ни произошло, мы сможем это своим телом как-то обыграть. Вот для этого нам, в принципе, и нужно сценическое движение. Ну, в общем, что я говорю, давайте уже начинать, да? Правда? Окей, небольшая разминочка тела, ноги вместе, поднимаем руки вверх, ладони тянем в потолок, плечи при этом не поднимаем, пятки от пола не отрываются, вытягиваем наш позвоночник. Максимально чувствуем натяжение в позвоночнике. Руки пошли в стороны, ладони напряжены максимально. Спина уходит вперед, наклоняемся. Колени не сгибаем, позвоночник ровный, пальцы смотрят вперед. Руки уходят назад. Хорошо, молодцы, отлично, повороты головы. Плечи назад, от ног импульс поднимается, и плечи пошли. Как будто мы все взлететь хотим. Руки в замок. Волна. Вот сразу видно, творческие люди. Волна сразу получается. Нет такого, как это делается. Отлично. Переходим к корпусу. Руки прижали, колени присогнуты, подбородок касается кулаков. Вращаем корпусом. Колени также присогнуты, спину прогибаем и держим себя. 5, 6, 7, 8, 9. Встали. Ноги пошире, вращение тазобедренным суставом. При этом пытайтесь, чтобы плечи у нас оставались на месте. Делаем круг корпусом. Если это тяжело, можем руки поставить себе и почувствовать, что они никуда не уходят. Отлично. Ножки вместе. Ладонь на коленях. Разогрели коленные чашечки. Протерли. Немножко повращали в одну сторону. Наш коленный сустав. И в другую сторону. Одно место. На одной ноге стоим. Представьте, левая нога у нас ведущая. Правую поднимаем вверх. Все могут поднять, да? Джинсы позволяют. Отлично. Стоим, держим баланс. Баланс очень важен в нашем теле. И начинаем. Хорошо. Перепрыгиваем с левой ноги на правую. То есть выпрыгиваем вверх, колени меняются местами. Оп. Молодцы. Хорошо. Перепрыгиваем на левую ногу. Оп. Остановились, держим. Хорошо. От колена. В другую сторону. Перепрыгиваем. Вытягиваем ножку. Даже на стоп работает. Теперь по моему хлопку что мы делаем? Мы делаем прыжочек через наш коврик, чтобы поменяться друг с другом местами. То есть все уходим на одно место в ту сторону. Приготовились. 3, 4. Хоп! Да, отлично. В обратную сторону. Хоп! Как можно мягче прыжок, да? Раз. Хоп! Теперь 2 прыжка. То есть я хлопаю в ладоши. Лево, право. Хоп! И раз, и 2. Отлично. Хоп! Раз и 2. Отлично. Вернулись на свои места. Молодцы. Теперь еще одно упражнение будет. Только что мы делаем? У нас будет 3 движения. Ну, то есть прыжочек. Раз. Присели. Руками коснулись пола. 2. И выпрыгиваем обратно. 3. Приготовились. Хоп, поехали. Раз, 2, 3. Все вместе пытаемся. Мы один большой коллектив, да? Одна большая клетка. Поехали. Хоп. Раз, 2, 3. Хоп. Раз, 2, 3. Отлично, молодцы. По моему хлопочку просто делаем разворот вокруг себя. Да, вы должны знать, что когда мы разворачиваемся, все время взгляд направлен прямо. Он у нас не где-то витает, где угодно.
он направлен прямо. То есть мы раз, развернулись и на месте встали. Раз, развернулись и на месте встали. Приготовились в одну сторону, в другую. Хоп, раз, развернулись, хоп, обратно. Два, развернулись. Хоп, раз, развернулись, хоп, два, развернулись, хоп, развернулись, хоп, развернулись. Отлично. А теперь то же самое делаем только в прыжке. То есть прыжочек на 360 градусов. Чтобы это нормально сделать, самое главное, чтобы у нас взгляд не уходил с телом, когда мы делаем движение, а мы прыгаем, голова еще остается, мы еще смотрим в точку, и она возвращается. То есть, раз, вот мы вернулись. Приготовились. Ха! Мягче, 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 на носочки прям приземляемся. Еще. Хоп. Ага. Все ноги прям ровненько держим. Оп, и приземляемся. Поехали. О, хорошо. Еще. Молодцы. Еще. Молодцы. Еще. Отлично. Супер. Хорошо. Артем, айтали, менә сәхнә хәрәкәте ул нәрсә гомумән әйткәндә? Сценическое движение подразумевает собой владение человека способностями своего тела, чтобы, находясь на сцене или в сценическом пространстве, ты не был зажат, у тебя тело было раскрепощено, чтобы в любой экстренной ситуации ты мог сразу найтись, а не происходило у тебя каких-то конфузов, и ты не понимал, что делать. Вот для этого, в принципе, нужно сценическое движение. Добрый день, меня зовут Мария, я педагог мастерской Лины Арифулиной по актерскому мастерству и сценической речи. Вы артисты. Артист, который поет, он же занимается не только этим, да, не только тем, что постоянно выходит и поет, он также и говорит. Это первое, для чего нужна сценическая речь. Вам будет нужно давать интервью не один раз в своей жизни, много говорить, говорить нужно качественно. Кроме всего прочего, работа сценической речи – это работа со словом как со смыслом, потому что каждое слово несет в себе очень большую базу определенных знаний, историю. Вы все это и так понимаете, вы взрослые ребята. Сценическая речь – это элемент актерского мастерства в том числе, поэтому сегодня будем максимально подключать воображение, максимально подключать свое внимание, как вы делали уже на сценическом движении, память, тело. У нас есть 3 очень важных правила. Первое правило – это то, что вокальная подача голоса и речевая – это разные вещи. Да, есть одна основа – дыхание, с которым вы все знакомы, да, что мы дышим вниз живота, правильно? Также это артикуляция, чтобы правильно произносить все слова, все буквы и звуки, чтобы не было путаницы восприятия зрителей того, что вы хотите сказать. И много чего еще. Но звукоизвлечение совершенно разное. Это не красиво оформленные обертонами, мелизмами разными, да, звук. Это естественный речевой ваш природный звук. Очень часто люди, которые прекрасно поют, почему-то не могут хорошо говорить. Ну, как и все люди, которые просто, да, не занимаются вокалом. То есть, если вы хорошо поете, не значит, что вы хорошо говорите. И больше того, часто бывает так, что люди, которые занимаются вокалом, привыкают уже к звучанию и начинают петь в жизни. Вот наша задача максимально от этого избавиться, перейти на наш природный, естественный, натуральный звук сегодня. Это наше первое правило, да, то есть петь и говорить – это разные вещи. Второе правило, которое вам нужно сегодня контролировать в себе вот весь наш мастер-класс, это то, что все должно быть максимально комфортно. Если вам некомфортно, делаем сброс, останавливаем себя и ищем, в чем причина, что не так. Зажим какой-то, или, может быть, на связке перешел или перешла, или что-то еще. То есть, чтобы максимально нам было гармонично с собой существовать сегодня. Иначе мы зажмемся и уйдем не в ту сторону. И третье, самое важное правило, чтобы все было не только максимально комфортно, но и максимально приятно. Это хотя бы просто для хорошего настроения. Для того, чтобы наше тело расслабилось, нужно его немного обмануть. Поэтому сейчас мы максимально напрягаем наше тело и следим, чтобы напрягалось все тело, от макушки до кончиков пальцев. Напрягаем. Прям, чтобы я видела, как вы все напряглись. Расслабляемся. Угу. Я буду ходить проверять, как вы это делаете. Важно здесь знать, что обязательно за напряжением следует расслабление. Итак, делаем это еще раз. Максимально напрягаем тело. Напрягаем так, чтобы все сжалось.
и расслабляем. Теперь к этому добавляем на расслабление и делаем выдох. Как бы сброс. Понятно? Давайте это сделаем сначала просто так, просто сбросим. Ага, хорошо. И напрягаем. Сильно-сильно. И сброс. И последний раз самое-самое сильное напряжение. Держим изо всех сил. И сброс. Немного себя стряхнули, плечи стряхнули, голову, ноги. Представляю, что на нас надет водолазный костюм. Такой, знаете, как показывают в кино, в старом кино такой весь в облипку, и голова тоже в нем, и все. Но он при этом на 3 размера меньше, чем мы. И при этом еще мы только что вылезли из соленого океана. И он нас щипит все тело, он нас сжимает, и нам нужно его как можно скорее снять. Но он очень тяжело снимается. При этом напрягаем опять все наше тело, но так, чтобы можно было шевелиться. И голову тоже постарайтесь напрячь максимально. И начинаем стягивать его, можете повторять за мной, начиная с головы, стягиваем его вниз, вылезаем аккуратно, спешим. И как только мы его стянули с головы, расслабляем голову, все, она свободна, дышим, но контролируем, чтобы остальное тело было все еще напряжено. Идем дальше. Грудная клетка. Можем при этом улыбаться. Не забывайте про хорошее настроение, да, помните? 3-е правило. Стянули с грудной клетки, переходим к любой из рук, какой вам удобнее. И как только стянули с руки, она расслабляется, 2-я еще напряжена. Проверяем, что у нас напряжено все тело, но голова и рука одна свободны. Ага, переходим ко 2-й руке. Стягиваем. Стянули, 2 руки свободны. Плечи тоже, получается, свободны, но остальное тело напряжено, контролируем это. Идем дальше, вниз, с грудной клетки. Переходим к тазу, стягиваем оттуда его. Все, свобода, все у нас виднее, почти стянули. С одной ноги теперь стягиваем. Хорошо. Со 2-й ноги контролируем, да, этот момент напряжения, который переходит и уходит у нас все больше и больше. Стянули. Теперь собрали все это. Скомкали. И выкинули его. Давайте вот туда. И полетело наше напряжение. Стоп! Со звуком «Хей». Хорошо. Сәхнә теленең осталыгына өйрәтүче белән дә аралашып алыйк. Мария, скажите, пожалуйста, вот для чего нужна сценическая речь? Сценическая речь нужна для того, чтобы мы говорили качественно, хорошо, понятно, доступно и просто красиво. Яңа Йылдыз проектында катнашучылар бер-берсенә конкурент булуга карамастан, укытучылар аларны зур бердәм команда итеп тота. Бу исә катнашучыларга тулаем ачылырга ирек бирә. Киләсе героинябыз Фәнүзә Гатауллина. Һәм ул да безне иң кадерле кешеләре, кызлары, йылдызлары белән таныштырды. Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар, проектыбыз катнашучылары белән танышуны алга таба дәвам итәбез. Бүген без Түбән Камада түгел, бүген без Казанда, чөнки Түбән Кама кызы Фәнүзә Гатауллина Казанга күченеп килде. Һәм инде без аны эше янында көтәбез. Хәзер чыгачак, хәзер аралашыбыз һәм гомумән үзе турында ул сезгә үзе сөйләр. Менә ул төшеп тә килә. Фәнүзә, нинди матур күлмәкләр, ничек хәлләр? Сәлам, Булат, бик рәхмәт, бик яхшы. Безне көттегезме? Бик көттем. Без сине эштән иртәрәк килеп алдык. Әйт әле, хәзер без кая барабыз? Мин бик шат Булат, рәхмәт сиңа, бик зур. Мин эштән шулай алып киткәнең өчен. Без хәзер мәктәпкә юл тотабыз. Зур кызым Сөмбел укуын тәмамлый хәзер. Бу әлеге вакытта. Аннарысын инде кичкенә кызымны садиктан. Әлегә без китәбез, барабыз мәктәпкә. Шуңа күрә Сөмбел көт безне. Фәнүзә, 1-нче сыйныфта дин бит, әлеме? Сөмбелне. Әйе, 1-нче сыйныфта укый. Ничек соң хәтта эшләре бирә башладылармы? Эшлисезме? Эшлибез Булат. Мин исемә төшерәм, ул яза. Әле син күбрәк тә эшлисеңдер, әлеме? Әйе, мин күбрәк. Әйдә, каршы алыйк. Үзен киттек. Керәбез. Сөмбел, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Ничә алдың? 5леме?
Әйе. Молодец, менә бит без инде без шулай белдек. Әйдә киттек төшәбезме? Сөмбел, син яратасыңмы шулай торып мәктәптән әниң белән кайтырга? Әйе. Әниң еш каршы аламы сине? Юк. Кем күбрәк каршы ала? Дәвәника. Дәвәника, аңлашылды. Кая барабыз? Хәзер барабыз балалар бакчасына. Ага. Кичкенә кызым Эльвина. Эльвина, көт безне, без киләбез. Привет! Эльвина, привет! Привет. Шәхәлләр? Әйбәт. Йокладыңмы бүген? Сиңа ничә яшь ул? 5. О, зур үскән инде безнең Эльвина, име? Бакчаны яратамы? Ярата, бик теләп йөри. Бакчадан кайтырга яратамы? Ансын икеләтә ярата. Нәрсә больше любишь, дом или садик? Дом? Дом яратады. Шуңа күрә киттек. Өйгә барабыз хәзер, име? Без инде хәзер синең әнingә кунакка килдек булып чыга, име? Әйе, нәкъ Хуш исләр таралган. Һәм әйдәгез, Аллага тапшырып, бисмиллаһ. Исәмсез? Кунаклар килгән, кызларым килгән, миңа кунаклар килгән. Әйдә керегез. Без дә керсәк буламы, кызларыгыздан башка? Фирүз апа, шундый мултавыннар инде менә монда яртысын ашап бетерә яздык хәзер. Бик зур рәхмәт. Менә әниң килшә каршылама шундый мултавын белән. Әйе, һәрвакытта. Камыр ризыкларынан бер нәрсә пешереп ясап көтеп тора безне. Син үзең белән камыр ризыкларынан ничек карыйсың, тегеп пешерә беләсеңме? Барсында инде. Дөресен әйт алайса, хәзер без барыбер Эльвиннан сорашабыз. Пешерәм әлбәттә, аның кадәр сирәгрәк пешерәм. Эльвина. Ага, хәзер әлегә бөтен дөнья безнең көтеп торсын. Эльвина үзенең фикерен белдерде. Эльвина, а мама вот треугольники готовит? Да, готовят. Вкусно? Вкусно, и давай, они как вкусно готовят. И всегда вкусно готовит, да? Бабася всех готовит вкусно, это мама. Да, уне? Бик урынлана мин кызым белән. Зур кызым да ул минем, зур әнием дә кебек ул миңа. Ул миңа һәрбер нәрсәгә киңәш бирә. Әйтегез әле, менә сезнең әнигезнең исеме ничек ул? Фануза. Фануза. Молодец. Фәнүзәне үзем санап әйттем. Безнең потому что безнең авылда килен булып төшкән бер ханым бар иде инде теге. Аның исеме Фәнүзә исемле инде. Миңа ул бик ошый иде. Ул бик мин беләкәй идем. Ул бик матур киенеп йөри иде. Аның исеме Фәнүзә. Шуңа күрә мин әйтәм, кызым булса, мин Фәнүзә исеменә кушам дип. Аңа ничә яшь, кайсыгыз белә? 5. Молодец. Әнигезгә 5 яшь. Әнигезне беләсезме, кайда эшләгәнен? На работе, где папа. Ага, син беләсеңме? Ничек аталганын беләсеңме син? Как называется эта работа? После папиной работы. Ну, естественно, дөрес бит инде, име? Без дә әле баш ватып утырабыз, име? Сезнең әнигез матур җырлыймы? Әйе. Сез җырлый беләсезме? Әйе. Әйдә җырлыйбызмы бер нәрсә? Постоянно чувствую, внизу, вообразите меня, а потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Ремикс. Әйдә алкышлыйбыз. Молодец. Әйтегез әле, үскәч кем булырга телисез? Җырчы булырга телисездер инде, име? Җырчы булырга телисеңме? Синсен бел? Парикмахер. Менә бит. Димәк, Эльвина җырлаячак? Парикмахер, доктор, мороженщик. Нәрсә, мороженщик? Мороженое ясый торгыз. Сатучы. Сезне әнигез орышамы? Ругает? А кого больше ругает? Нас двоих. Двоих? А за что она вас ругает? Пролили что-то, деремся, только дреме. Деретесь вы? Нәрсәгә сугышасыз? За игрушку. Дәрес хәзерләмәгәнгә орышамы? Юк. Дәресне сез бергә әзерлисезме, или син үзең генәме, или әниең генәме, или Эльвина? Мама ругает Симбель, когда Замбель. Это не понимает что-то. Вот. Менә Эльвина зато барысында безгә туп-туры бәреп әйтә. Менә әзрәк бер-ике көн күрмәсәм, сагына башлыйм шуларның кычкырганнарын, уйнаганнарын, дәвәниккә дигәннәрен. Фәнүзә, сезнең менә монда күреп торабыз, име төрле һөнәрләр бар монда, күп кырлы талант ияләре. Син үзең һөнәрең буенча кем? Мин һөнәрем буенча менеджер, социаль культура сферасында. Өлкәсендә. Шушы тегәлеге һөнәрне үзең сайладыңмы син? Әйе, үзем сайларга булдым.
Миңа ничектер менә культура белән шундай социально культурный эшне бергә кушып эшләү. Хәтлек тудырайын. Телегенә кире килмәдем, но укып бетергәч ничектер мин аны җибәрмәдем укырга. Мин аны ничектер нәтиҗә курку булды инде. Ялгыз булгач инде абысы да, апалары да булмагач дигән кебек инде. Ничектер чыгарып җибәргән вакытта ничектер курку булды үземдә. Но ярата инде, җырларга ярата иде. Вот там Давай сейчас вам очень вкусные вкусняшки приготовил. Барыгыз чәй ичеп ашап килегез пока, яме? Яме? Барыгыз. Стихи. Давай. Ну как уж без стихов, Талайса. Айда, давай, расскажешь нам стих? Давай. Что нам лето подарило, только ручинку подарило лето нам, теплый дождь и птичкам. Молодец! Давай, алкышлап алабыз. Вот, кызлар тык кызлар үзеңдә, Фәнүзә. Менә бу кичкенәсен Илвин әгәрдә театр өлкәсенә бирмәсәң, белмим, инде нишләр. Менә гомумән кемгә охшаганнар алар? Кемгә охшап шундый? Мен аларны икесен дә үзем ашатам инде. Мин үзем дә шундый чорсыз идем. Бәләкәй иде үлем. Фәринтә шундай иде. Бик үткән иде. Ул бәләкәйдән урындыкка басып, туйлар барганда җырлый иде. Менә шулай курыкмый иде, яңгый иде. Шук бала кебек дип әйтәм инде, үткәнлеге бар иде инде. Ул бәләкәйдән садикка барганда ук җырлаттылар. Мин аны бәләкәй садикка барганчы ук Зәйнәп Фәрхетдинованың гәҗиттә чыккан элекке талларым дигән җыры чыккан иде. Шуны Грекө кич белән утырып инде шуны җырлый идек инде. Аның беренче тапкыр җырлап кайтканында альбомнар күп иттереп, дәфтәрләр, карандашлар биреп кайтарды. Аңа бик шатланды инде. Менә бу шушы яңа йолдыз проектында катнашырга нәрсә этәргәч булды дидең әле син. Ялгышмасам хезмәттәшләр бугаймы? Әйе, без хезмәттәшләр белән, коллегаларым белән бергә видео язмаларны җибәргә булдык. Әлбәттә, мин андай өметем булмады, шундый зур менә, что мин менә үтәм дип инде. Үткәч мин бик шат булдым. Синнән дә күбрәк тагын кем шат булды? Миннән дә күбрәк кем шат булды? Әнием. Бик талантлы кешеләр күп. Теге минем кызым талантлы дип кенә әйтеп булмый бит. Минеке генә уза дип әйтеп булмый бит инде, андай юк иде. Мин аны менә шулай тырыш булып, шулай җырлап чыкканына бик шатландым. Менә видео яздырып җибәрдегез бит инде. Нинди җыр яздырып җибәргән идең? Ялгыз акыш. Минем дә бар иде шулмы? Юк. Айсәло? Хайретдинов киенә язылган. Чигәло? Акыш өмет үзми, яшілік ярын үзли, олы хисләр уртак түгелме? Yazmışım akış, yalgışım akış, kim yuvatır bizning ko'ngilni. Әне шундай проект була диде, шундай җыр җибәрәм диде. Без аның белән икәү утырып киңәшләштек. Менә шундай җырларны җибәрсәм, яны ярыймы шуны җырласам. Мин ул миңа берничә җыр җырлап күрсәтте, мин аңа шул җырны әйттем. Нәмсе матуррак кызым диде. Тагын алга таба куйган максатың бармы? Менә шушы мәсәлән, зур сәхнәгә чыгу. Андый теләк бармы гомумән? Бар, бәләкәй чактан, бала чактан ук инде андый теләгем минем бар. Мин иркәләмәдем кызым. Ул үзе самостоятельный булып, теләгенә үзе ирешеп үсте. Ул миннән бер кашанда помощь сорамады. Больницага барасы булса да үзе бара иде. Нәрсәгә булса да эшкә урнашканнарда, менә кешенең бит балалары инде әтиәни белән зур-зур балалар әтиәни белән йөри. Ул минеке бер үзе бөтен эшкә үзе йөрде. Менә инде без гаилә әгъзалары белән таныштык, кызларың, әниләрең, менә гаилә булгач, гаилә башлыгы булырга да тиеш. Менә бу хакта да әйдә без синең белән сөйләшеп алыйк. Әйдә сөйләшик. Юк, менә мин башлап җибәрдем, шуңа күрә хәзер син дәвам ит инде. Әлегә ирем белән без аерылдык. Мин шундый статуста. Туры бәреп сорыйм. Ни өчен? Характерларда бар булгандыр инде, ул кызуканлы яшь бит инде, яшьләр кызуканлы да булганбыздыр инде. Недопонимание дип әйтсәм дә була инде русча әйткәндә. Авыр мизгелләр менә шулар булып үтте инде теге менә. Аерыштылар инде, тоже инде менә әни өчен бит инде авыр бит инде, ул бик инде җиңелне түгел. Һәр әни дә бит инде балаларына бит инде изгелек тели, яхшылык телисең. Мин дә инде шул кызымны бәхетле булсын дип теләдем инде.
Шундай матур балалар, исән сау балалар үстерәбез бит инде. Ансы бит әле үзе берне. Шундай шатлык бит әле. Хәзерге дөньяда менә карыйсың да Аллага шөкер дигән кирәк бит инде. Яшәргә кирәк. Шундай балалар үстереп, шундай минем кызым бик уңган булган, ул кызым минем. Фирүз апа, менә без хәзер сездә кунакта утырабыз. Ә менә Фәрнүзә сезне чакырамы кунакка шулай әлеге сый нигъмәтләр белән бергә? Әйе, ул чакыра. Нәрсә пешерә, бәлеш пешерәме? Юк, бәлешегә постоянно бәлеш ашап булмый. Бәйрәмнәрдәге. Бәйрәмнәрдә, туган көннәрдә инде. Ә болай гел чакыра, гел Фәрнүзә дөресме бу? Әйе, әлбәттә. Я. Еш тибиндә гел еш очрашып торырга тырышабыз инде. Балалар Әйе, ял көннәрендә, бәйрәм вакытларында. Кунакка йөрибез, авылларга кайтабыз. Шулай. Гел бергә менә шулай торып тәмле чәйләр эчеш буймы? Матур тормыш. Алга таба менә шундый матур тормышлар насыйп булсын. Әйе, шабыз. Фәрнүзә белән иң бәхетле вакытлар минем шул авылда без бергә ял итә идек җәй көннәрендә. Пешән чабайдык, җиләк җыйдык. Biz бергә идек. Әйе, менә шул бик күңелле, шат, рәхәт чаклар менә шунда дигән бергә янымда. Гастроль туры белән сольный концертларда йөрү, фестивальләрдә катнашу һәм иң-иңе булу. Әлегә бу конкурсантларыбызның хыялы гына. Ә бит уңышка илткән юл артистның командада эшли белүенә бәйле. Безнең конкурсантлар инде үзләрен гаилә дип атый. Әлеге гаиләдә бердәмлек бармы? Хәзер без моны тикшерербез. Сынауны яхшы узганнар өчен Байбулат хәтта махсус бүләк тә әзерләп куйган. Сәлам дуслар, без бүген Фан 24 үзәгендә һәм Яңа Йолдыз проектының катнашучыларын бердәмлеккә санап карарбыз. Командаларга бүлербез. Кайсы кемнәр белән йөрер, бердәм булырлармы? Ничегрәк булыр? Команд рух булырмы, юкмы? Хәзер белербез. Кызлар, егетләр, сез ике командага бүленергә тиешсез. Һәм шул командаларда капитаннарны сайларга кирәк булачак. Киттек. Хәзер миңа әйтегез, кая безнең ике команда? Менә моннан бүленә. Яхшы, бу команда капитан кем? Ислам, бу якта кем безнең капитан? Ранис Валиев. Хәзер бер сорау. Сезнең команданың исеме бармы? Юки һәм егетләр. Юки һәм егетләр, сезнең команда. Нәрсә башыңа килә? В хәрефенә, В хәрефенә. В хәрефенәме? Васаби. Ая. Кызлар, егетләр, һәр командадан иң яхшы баскетболчы кирәк хәзер. Кайсыгыз ту белән яхшы мөнәсәбәттә килегез? Бу командадан кем безнең? Бу командадан. Монда безнең Ильяс. Монда безнең Радиф. Хәзер кайсыгыз тупны буҗрага күбрәк кертә, шул инде әлбәттә күбрәк бал ала. Аңлашылдымы, егетләр? Әйе. Сиңа Ильяс? Әйе. Ильяс, шын күңелдән Радифка рәхмәтләреңне әйтте. Ул һәрберсен керталайды. Ләкин ул әйтте, мин Ильясны яратам, хөрмәт итәм, шуңа күрә мин әзрәк кертәм диде. Ярар инде. Шулай итеп, җәмәгать, шулай итеп, әлеге беренче турда безнең җиңүне Кызыллар командасы яулады. Катнашучыларыбыз 3 кеше биюгә чыгачаклар. Һәр командадан 3 кеше кирәк, яме? Кайсыгыз? Менә бу команда, яшьләр командасына 3 кеше. 3 кеше. Эльвира, Адилә һәм Акбулат. Так, яхшы. Бу команда, бу якка карагыз. Юки төркеме кызлары Марсель Закировны эләктереп алганнар. Әлеге трио батлда җиңә алырмы, юкмы? Бик тиздән белербез. Сез әзерме? Әзер! Киттек!
mümkünlük. Sizni bugun bəyələrə mingə qoşdular, şuna görə bugun min jüri ham sizə bugun min mümkünlük birəm yoki mümkünlük birmim deyə aytam. Nəsəl aytasiz ki, iki komanda şəb idi. Aqbulat Qoman hələ biyuni bilə buğayımı? Şuna görə bugungi mümkünlükni men birəsi kilə bir komanda ham mümkün. Ham əlbəttə bik zor tilak bilan aytam. Siz biyuda viftansa ham bu balni, bu jinguni Yeşillar komandasi oldi. Biz wasabi yandırabız, jırlıyız da kızdırabız. Cəmiyyət bizning hal etkiş raund başlanan kapitanlar yarışı ham birinchi bo'lib bizning Yeşil komandadan Ranis çığa. Ranis, ayda ketdik. Oңышlar sana. Oңышlar. Wasabi, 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 wasabi. Nişi görüyorsun sen uzaqroqdur alasın mı yok mu? Bilmeyim, nəsə bulur, şul bular, şulay bit. Alğa sizlərə kerak deyil degan нәрсе. Мен менә алардан күбрәк булам, мен зағыра торам дип әйтәм. Йөгереп барып үгезгә канал Ислам. Кетик. Ислам, жанатарлар. Воу. Dostlar, bizning indi jinguvchi komandaga bo'lagimiz azir ham әлеге bo'lak mana bunda birida yigitlar qizlar әлеге balish bizning jinguvchi komanda qo'm natijalari bilan Qizillar komandasi. Nechik sizning emotsiyalar? Men sayladim etin bu kishilarni, shulay bit. Ha, men birda alardan Nisamni valsi. Mana bunda qizlar sizning nechik Marselning mana emotsiyalari nechik ekan? Men bek shu. Anlaşılı senin indi yüzünden ko'rina. Sizning nechik? Ratif, sen nechik? Balishli bo'lmadingiz endi, lekin hozir sizning so'z bor. Aydagiz qaysi qiz ayta? Biz oqina o'ylashdik deymi? Biz bit endi do'stlar, shular bit endi biz bir proyektda. Shunga ko'ra biz bu balishni Alloh bilan bo'lishga o'yladik. Jilab jibaram. Esingizga tushirам, әлеге проект Tatariston Respublikasi prezidenti Rustam Nurg'aliyev Minxanov yordami bilan uyushtirildi. Emotsiya voqealarga boy bo'lgan Yangi yulduz proyekti bugunga oxirina yaqinlashdi. Kelasi topshiriq giroylari kim bo'lib, nindi sirlar ochilar, borasida vaqt ko'rsatadi. Biz birgalab ular ortidan kuzatamiz. Sizning bilan men Gulnar Safarova edim. TNTV telekanalida uchrashamiz.